Татарстанга карата шираттагы провокация бүтүн дүйнө рус халкы соборунун хукук сактоо үзөгү жетекчиси Роман Силантьев республиканы эң русофоб түбөк деп атады. Бул сөздөрүн ал русофобия һәм Россияга каршы мәгълүматсыз сугуш деген халыкара конференцияда айтты. Анын фикринче Татарстанда рус тилин кысырыклоо, православие негиздерин окутууну тыюу, крашендерди исламга күчтөп кайтаруу бара. Татарстан тарыхына кагылышлы дәреслектерде да хилафлыклар бар экен. Мындай билдирүү республика жамаатчылыгында ризасыздык тудырды. Олар ни деп жооп кайтара фикирлерине Ойзат Шаймерданов тыңлады. К сожалению, есть у нас такой субъект федерации, как Татарстан, который у нас, конечно, рекордсмен по проявлениям русофобии. Чаще всего оттуда жалобы у нас. Роман Силантьев Татарстанны хәтта Украина белән бер дәрәҗәгә куеп тиңли. Иң көчле русофоб төбәк дип атау, ул беренче чиратта республиканы рус телен кысырыклауда гаепләп чыгам. Притеснение русского языка. Рус телен кысырыклау балалар бакчасында ук башлана. Аның урынына татар теле укытыла. Ата-аналар каршы, әмма аларны тыңлаучы юк. Мондый белдерүгә беренчеләрдән үз гаҗәпләнү Татарстанның рус милли мәдәни берләшмәсе рәисе Василий Носов белдерде. Ул Түбән Камада яшәү сәбәпле без аның белән телефоннан элемтәгә кердек. Место, где может изучаться татарский язык только Татарстан, хотя в России комфортного проживания мест татар очень много. Значит, я считаю, что где как не в Татарии учить татарский язык. А так, конечно, до глупости доводить никогда ничего не надо. Я рекомендую тем, кто злопыхательством занимается, приехать к нам сюда. Мы им покажем, как мы живем. Татарстанда татар һәм рус телләре конституция нигезендә, законнарыбыз нигезендә тигез хокуклы тел дип аталды, саналды, канунлаштырылды. Һәм ул мәктәпләрдә, бөтен мәктәпләрдә дәүләт телләре буларак тигез күләмдә укытырга тиеш. Тигезлеккә каршы чыгырмын мин беренче тыңламыйм. Мәйсә Силанти белән мин, яисә башка кешеләр бер-берсенә тигез икән, монда нинди зыян бар, монда нинди яманлык бар. 8 минутлык чыгышта Роман Силантьев республикага төрле яктан гаепләү тага. Әлеге дә баягы мәгариф тармагын дәвам итеп, Татарстандагы фән үсеше русларга каршы куеп язылуын әйтте. Татарстан тарихы дәреслеге бузып тасвирлангандай, ә Казанның мең еллыгын бөтенләй шик астына куя. Про тысячелетие Казани, к сожалению, научное сообщество не проявило достаточно. Казанның мең еллыгына фәнни җәмәгатьчелек тиешле фикерен белдермәде. Бу төшенчә фәнни әйләнешкә керергә өлгерде. Шуңа да Татарстанда тарихны кире үзгәртеп язу бара. У нас историю переписывают дальше. Вот мы часто критикуем Украину за русофобские учебники. Вот поверьте, в Татарстане они ничуть не менее русофобские. Вот такой известный... Она бит Россия Академия Стикшерде. И кейл үзләренең экспедициясын монда утыртып, алар үзләре карады. Аның директоры монда булды, Мунчаев иде. Ул беренчедән тарихны да рәтләп белми. Има, икенчедән инде менә белми ничек татарны кимсетергә, төрле яктан. Аңардан яхшы сүз ишеткәнем юк. Роман Силантьевның Татарстанга бу беренче пычрагы туганы түгел. Соңгы елларда ул масса күләм мәгълүмат чараларында республиканы күп тапкырлар телгә алды. Мәсәлән, менә 2013 елда Кавказ белән чагыштырып, Татарстанны Россиянең иң кайнар нукталарының берсе дип атый. Яки күптән түгел республикада православ мәдәнияте нигезләре укытылмау сәбәпле мәктәпләргә поплар, руханилар белән килергә янады. Ә татар телен Роман Силантьев Татарстан мәктәпләрендә дәүләт теле буларак бөтенләй укытмауны сорый. Силантьев оста оратор. Ул шундый кызыклы бер яңалык уйлап тапкан. Аның чыгышы ул әлбәттә күп очракта әтәшегез күкәй салдымы дигән рак чыгыш. Чөнки менә бөтенесе эш турында сөйли, бөтенесе сөйли ниндидер кирәкле бөтен җәмгыятебез өчен бүгенге көндә кирәкле булган адымнар турында. Ул менә беркем ишетмәгән, күрмәгән яңалыкны тартып чыгара. Беркем күрмәгән һәм ишетмәгән яңалыклар Роман Силантьевның чыгышында чыннан да шактый иде. Шундыйларның иң сәере хакимият керәшеннәрне исламга кайтару буенча пропаганда алып бара диюе. Идет, в общем-то, сейчас пропаганда, что все татары, в том числе и керәшенне с точки зрения властей Татарстана, это должны быть мусульмане. Бүгенге көндә керәшеннәр кешеләп исламга кайтару ул миңа калса инде арттырып җибәрү. Геннадий Макаровның мондый белдерүне көлемсерәп кабул итүе аңлашыла. Ул керәшен проблемаларын бер юлы фәнни һәм мәдәни яктан күп еллар өйрәнүче белгеч. Аның фикеренчә, Татарстанда бүген барлык халыкларга да тигез ярдәм оештырылган. Менә төрле фестивальләр уздырабыз. Аннары инде укыту проблемалары да бүгенге көндә шактый кискен, әмма ләкин төрле программалар әзерләп,
жерлі үзіншеліклерін сақылау бойынша да шулайық үш алып барыла. Ең оңай шул, бүгінгі күнді біздің республикадағы алып барылған этномәдени саясатының векторлары ашық белгілі. Мұнан тұш мәктәплерді дүниеуі этика ұқытылуында тәңқитлі православия негіздері үйретілмәуіне басым Ясы Силантьев. Әгерше башқа дейінер шул есептен ислам негіздері де мәктәплерді ұқытылмай. Біз енді әгерде 5-6 орыс баласына, айрым бір дәрісі ұқытсақ татар баласына, айрым бір дәрісі яхуд баласына, башқа шивашқа, башқаларына, башқа түрлі дини дәрістер кіртіп ашсақ, ығызығы башланашақ. Всемирном конгрессе татар. Бүтін дүние рус халқы соборында фашистлары жоқ, әмін оның аналогы болған, бүтін дүние татар конгрессында фашистік қарашлы кішілер бар. Көптен түгіл фашизмны яқлаған Идел Урал легионы турында фильм да түсірілді. В Всемирном конгрессе татар есть, в общем-то, люди, которые фашистские взгляды исповедуют. Роман Силантьев әлеге белдерулер белән генә шикләнеп калмый. Ул Татарстанга карата басым ясарга чакыра. Ну, такая политика на самом деле вызывает действительно настороженность. В случае Татарстана положительные изменения очень медленно происходят, и надо как-то на это действительно повлиять. Легликтен, он шумом блян шагаляне, он аллят, шишундыймы. Ауыр айтуы, маңар енді зор ихты бар, бермәсек тәрілі. Ол кімдіңдер заказы бойынша шемекен шамқыра, мен оңа бірнештері бүгін күнде жауап тауып алғаным жоқ. Хам, біз өзіміздің ішлеріміз білен, өзіміздің мәшуші республика біздағы келішіп, тату яшау халеті білен, оңа жауап берге тейшіміз. Ойза Шаймарданов, Ришат Нафиқов, Данил Филатов, Владимир Юрков, хам Лилия Миндубаева. Татарстан, отналық көзету программасы үшін.